إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muhterem cemaat, Allah Rabbimiz hamma bizni de yo'qdan bor qildi, ham bizlarni bu dunyoga borliqqa keltirdi, hamda Allah Rabbimiz barcha hamd sanalarga loyiqlidir. Ham muhterem cemaat shahadat ketiraman, Allohdan boshqa g'ibodat qilirga loyiqli zot yo'qdir. Allah bar, Allah bir. Ham shahadat ketiraman Muhammad ibn Abdullah Allah'ның haq elchisi, to'g'ri payg'ambari ham sharif bo'lgan qulidir. Allah аңа, аның гаиләсенә, ham аның сахабаларына салават шарифларын насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны бер кем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең рәхмәте белән кемне дә булса хак юлга ирештерсә, аны бер кем дә бүтән адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй кешеләр, эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, muhterem cemaat, газиз дин кардәшләрем, бу көннәрдә бик тетрәндергеч бер хәбәр ишетелде. Аны инде ишеткәнсездер сез дә бәлки. Ана дип саналган бер адәм актыгы үзенең баласын инде планшетын яшергәне өчен йырткычларча кыйный, дөмбәсли һәм кара канга батырып инде кыйный, бәлки кайсы берләрегез видеосында карагандыр. Әмма ләкин бу мөхтәрәм җәмәгать бик авыр вакыйга булды, бик авыр видео булды. Һәм менә шул хакта, шушы зур проблема хакында инде бүгенге шушы нидә, вагазда, хутбада сөйләп узасым килә. Чөнки без үзебездә балаларыбыз арасында гына түгел, үз арада кай вакыт кулларыбыз белән зыян китермәсәк тә, телләребез белән һәм сүзләребез белән кешегә бик каты бәрелергә мөмкинбез. Һәм араларыбыздагы мөгамәлә, отношенияларыбыз менә шул рәвешле җимерелергә мөмкин. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә мин сезгә сөйлисем килә, галәмнәрнең Раббысыннан безгә рәхмәт буларак килгән Аллаһ Тәгаләнең иң сөйгән заты һәм ахыр заман пәйгамбәре Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam ничек итеп гамәл кылды микән? Ничек итеп ялгышкан кешеләргә, хата җибәргән кешеләргә аның инде шушындый сүзләре, нәрсә әйтте микән, ничек эшләде микән, аның реакциясе хакында сөйләп узасым килә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, белегез, Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд арабызда иң тәкъвалы булган һәм харамнардан иң ярак торучы һәм Аллаһ газабыннан иң курыккан кеше булып тора. Аннан да тәкъвалырак, аннан да гөнаһлардан, харамнардан куркучырак кеше булуы мөмкин түгел. Ул Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд. Һәм аның янындагы булган сахабалар, алар безгә иң үрнәк кешеләр иделәр. Һәм алар иң тәкъвалы, иң яхшы, иң игелекле кешеләр булып тордылар. Ләкин сахабалар пәйгамбәребез янында яшәп тә, аның тәрбиясен алып та кай вакыт хата җибәрә иделәр.
Һәм менә шул хаталарны күреп, Пәйгамбәребез ничек аларны төзәтте? Ничек алар белән муамәлә кылды? Һәм без дә алар дәрәҗәсенә барып җитә алмасак та, безнең хаталарыбыз бермә-бер күбрәк аларына караганда, ләкин без шул хаталарны Пәйгамбәребез төзәткән кебек төзәтә алабызмы? Абу Умама әл-Бахили, Аллаһ аннан разый булсын, бер кыссаны сөйли. Көннәрдән бер көнне Аллаһ илчесе янына бер яшь егет килә ди. Һәм әлбәттә яшь егет кан кайнар, гармоннар уйный. Һәм бу Пәйгамбәребезгә әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, син миңа ди зина кылырга рөхсәт ит әле", дип әйтә. Һәм шунда кырыендагы утырган сахабәләр: "Ничек инде шушындый акылга сыймаган әйберләрне Пәйгамбәребездән сорый аласың? Бу ничек вообще мөмкин? Теге русча әйтмешли, син нәрсә сөйләгәнеңне беләсеңме?" дип алар инде кабалана башлыйлар. Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә эшли? Аларны шушы егетне үзенә таба чакырта. "Кил якынрак миңа", дип әйтә. "Кил яныма", дип әйтә. Янына утырткач, Пәйгамбәребез кычкырмый, Пәйгамбәребез сүкмый, Пәйгамбәребез сукмый, кыйнамый. Нәрсә ди? Бары тик сорый: "Син ди шушы эшнең эшләнүен әниеңә теләр идеңме?" дип әйтә. "Юк", дип әйтә, "әлбәттә теләмим", дип әйтә. Һәм шулай ук синең шикелле бер генә кеше дә үз анасына шушындый эшне теләми, дип әйтә Пәйгамбәребез. Икенче соравы: "Ә син бу эшне кызыңа теләр идеңме?" дип әйтә. Кызың никахсыз, кайдадыр качып, кем беләндер анда җуынмаган бер адәм кисәге белән зина кылып йөрүен теләр идеме берәр кеше, аек акылындагы берәр кеше? Юк, әлбәттә. Менә сөйләшегез, никахлашыгыз. Һәм аннан соң ничек телисез шулай яшәгез дип бөтенебез тели. Әмма ләкин бер генә кеше дә, үз акылында булган кеше, шушындый тормышны кызына да, әнисенә дә теләми. Һәм шунда бу егет әйтә: "Юк, ди кызыма мондый әйберләрне теләмим, әлбәттә", дип әйтә. Һәм Пәйгамбәребез әйтә: "Һәм менә шулай итеп, башка кешеләр дә үз кызларына мондый тормышны теләмиләр", ди. Мондый эшне теләмиләр. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу егеттән апалары турында сорый башлый. Ягъни, әтисенең сеңлесенә моны теләр идеңме? Әниеңнең сеңлесенә, тетяларга моны теләр идеңме дип сорый. Тегесе әйтә: "Юк", ди. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кулын күкрәгенә куеп дуга кыла. "Аллаһумма", әйтә: "Эй Аллаһ, игфир дамба", аның гөнаһларын гафу кыл, дип әйтә. Һәм "Таххир калба", һәм аның йөрәген пакла, чистарт, дип әйтә. Күңеле чиста булсын, чиста пишрак уйлардан арынсын, ди. Һәм "Хассин фарҗах", дип әйтә, һәм аны зинадан сакла, дип әйтә. Һәм менә шушы өч сүзне әйтеп, гөнаһларын гафу кыл, эй Раббым, аның йөрәген пакла һәм зинадан сакла, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кыла. Һәм бу кеше, бу егет Пәйгамбәребез янына килгәндә, аның иң теләгән эше зина иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дугасы бәрәкәте белән киткәндә, аның өчен иң нәфрәтле эш зина булды. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Кеше бер эшне эшләргә теләп килә, Пәйгамбәребез аны күркәм рәвештә үзгәртеп, ул бөтенләй икенчегә үзгәреп, бу гөнаһтан сакланып, үзгәреп китә. Һәм без дә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушындый күркәм мисалны күреп, без дә аны тормыштабызда кабатласак иде. Кайсыбызның нинди дә булса хата күргәч, нинди дә булса мөселманның ялышканын күргәч, аның өчен дуа кылганыбыз бар. Кызганыч, ләкин күпләребез: "Ах, хайван, ах, фәлән, ах, төгән", дип без сүгергә ашыгабыз. Аңа хөкем чыгарырга ашыгабыз. Әмма ләкин Раббыбыздан: "Эй Раббым, һидаяткә күндерсәң иде. Я Раббым, йөрәген пакласаң иде", дип бик әзләребез генә кызганыч дуа кылалар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә каты бәрелүебез сәбәпле кешенең хата эшләп тә: "Ах, син шундый, ах, син тигендий", дип без кешене беренчедән үзебездән читләштерәбез. Гөнаһка батырабыз. Һәм кайсы бер вакытта хикмәтле сүз урына без аңа таяк белән сугабыз. Һәм ахыр чиктә инде нәтиҗә, вывод нинди нәрсә? Нәтиҗәдә ул кеше бер якка үзгәрүгә нитмичә, бөтенләй икенчегә үзгәреп, тагын да шушы эшендә тиренгә батып, сазга батып, ул шушы эшен эшләп дәвам итә. Менә кызганыч, ачуым килмәгәй, кайсы бер вакытларда мәчеткә кеше керә, түбәтәйсез керәме, наскисыз керәме,
кай вакыт аны намазда укытмыйча куып чыгаралар. Субханаллах, ул бәлки хаталангандыр, бәлки белми торгандыр, бәлки кичә генә намаз укый башлагандыр. Әмма ләкин бу эшләре сәбәпле аны мәчеттән читләштерү ул бик аяныч хәл. Иртәгесе көнгә ул бөтенләй мәчеткә кермәскә мөмкин. Шулай ук кайсы бер вакытта берәр хатаны күреп, без нитә башлыйбыз? Аузу билля, да ты что ты как поступил? Да ты вообще кто дип инде без каты бәрелеп, кешегә аңлатуга карап, аңлатмыйча, без аны шушы сүзләребез белән тагын да катырак яраклаштырабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә монда уйланырга күп әйберләр бар. Икенче бер мисал, Пәйгамбәребез тормышыннан, һәм бер вакытны бер кеше килә Пәйгамбәребез янына, һәм мондый сүзләрен әйтә. Эй Аллаһ илчесе, мин ди Мәдинәнең бер читендә бер хатын-кыз белән уятсызлык эшләдем дип әйтә. Зинага хәтта барып җитмәде ди. Эшләнгән эш дип әйтә. Зинага хәтта барып җитмәде. Һәм килде дә бу кеше сорый, эй Аллаһ илчесе, миңа хөкемеңне чыгар дип әйтә. Накажи меня дип әйтә. Дай мне наказание. Дай мне очиститься, исправиться. Хөкемеңне чыгар ди. Инде миңа хәзер ни эшләргә дип әйтә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу урында тукталып үтәсем килә. Менә карагыз. Ул чорда яшәгән кешеләр нинди булганнар? Алар бәлки хаталанганнардыр, бәлки бер гөнаһ кылганнардыр. Ләкин шул гөнаһны кылуга, ул гөнаһның агуына чыдый алмыйча, ул гөнаһның авырлыгына чыдый алмыйча, алар шундук аны үзгәртергә тырышканнар. Ашыкканнар, тәүбә кылырга, чистартырга. Аллаһ илчесе пакла мине дип әйтә. Чистарт мине дип әйтә. Коткар мине бу бәләдән дип әйткәннәр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә, әгәр дә без үзебезнең чорны шушы сахабалар чоры белән чагыштырсак, Аллаһ сакласын. Кешеләр айлар буена, еллар буена гөнаһ эшлиләр. Шул гөнаһны кабатлап киләләр. Тәүбә турында берни сүз дә юк, уй да юк. Һәм ахыр чиктә Аллаһ сакласын, тормышта нәкъ шулай өзелеп китә, һәм бу гомер буена җыйган гөнаһларын ахиреткә таба тиеп китә, мөхтәрәм җәмәгать. Сахабалар юк. Алар да безнең кебек адәми затлар иделәр. Алар да безнең кебек кешеләр иделәр, ләкин алар үзгәрергә ашыктылар. Алар хаталарын аңлап, хаталарын сүртергә тырыштылар. Һәм күкрәкләрендәге тәкъвалык аларны моңа китерде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бер генә кеше дә гөнаһ эшләгәннән соң, эй, тәүбә кылырмын әле булыр әле, пенсиягә чыгармын әле, балалар өйләнсеннәр, кияүгә чыксыннар әле, дип бер генә кеше дә үз-үзен югатмасын. Чөнки бер генә кеше дә әҗәле кайчан килүен, пенсиягә чыгамы әле ул юкмы? Нинди хәлдә чыгачак? Балаларның үсеп җиткәнен күрерме әле ул яки юкмы? Балалар өйләнүен, кияүгә чыгуларын әле ул күрерме юкмы? Беребез дә гарантия бирә алмый. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ сакласын, тормыш тәүбә кылганчыга хәтлек өзелергә мөмкин. Һәм без дә сахабалар үрнәкләренә ияреп, хаталансак, нинди дә бер ялгыш кылсак, ул ялгышны бетерергә, ашыгырга тиешбез. Һәм шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кеше сорый Пәйгамбәребездән: "Инде миңа хәзер ни эшләргә?" ди. Һәм шунда Умар ибн Хаттаб әйтә: "Аллаһ сине инде каплаган иде бит инде. Аллаһ сиңа үзенең пәрдәсен салган иде бит инде. Ник кешегә белдерәсең дигәч, ник үз-үзеңне капламыйсың дигәч, ни өчен уртак обсуждениегә чыгарасың дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер сүз дә эндәшми. Пәйгамбәребез эндәшми һәм тын гына тора. Һәм галимнәр әйтәләр, бу вакытта Пәйгамбәребез ди вахийны көткән булган. Аллаһ Тәгалә Коръәннән берәр аят иңдермәс микән? Бу кешегә җавап буларак берәр сүз әйтмәс микән дип Пәйгамбәребез көтә. Һәм күпмедер вакыт үткәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кешене чакырып ала һәм Худ сүрәсеннән 114-нче аятны укый. Ва акимис салата тарафаyn нахари ва зулфан минал лейл ва иннал хасанати юзһибнас сайyiat залика зикра лиз-закирин. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, шушы аятларны укыгач, һәм бу аятларның мәгънәсе көн башында һәм ахырында һәм төннең кайсы бер сәгатьләрендә намазыңны башкар. Дөреслектә изге эшләр гөнаһларны сүртәләр. Бу искә төшерүчеләргә бер кабатлаудыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шунда бу аятны күргәч, бу аятны ишеткәч, монда бит инде шишелеш
Монда решение, ничек гынахны сөртергә, ничек бетерергә икәнлеген кешеләр сөенә башлыйлар. Һәм әйтәләр, и Аллаһ илчесе, бу аят махсус теге кеше хакында иңдеме? Яки бөтен мөселманнарга, бөтен дөньяга, бөтен кешелеккә дә ярыймы дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бөтен кешелеккә дә ярый бу аятлар дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә гөнаһ булмасын, ул гөнаһны тәүбә кылганнан соң, аның артыннан изгелек эшләргә ашык. Намазларыңны калдырма. 5 вакыт намазда бул, менә шул вакытта гөнаһларың сөртелер, бетер, һәм аның әсәре дә калмас. Һәм игътибар итегез, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез мондый сүзләрне ишетеп тә куып чыгармый. Авызына сукмый. Ах син фәлән, ах син төгән дип әйтми, мөхтәрәм җәмәгать. Ә кеше аңларлык итеп хаклыкны җиткерә. Кеше үзгәрерлек итеп ул аңа шушы сүзләрне әйтә. Инде әгәр дә безнең арабызда мондый хата чыккан булса, без нәрсә эшләр идек микән? Без ничек җавап бирер идек микән? Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, әйтеп узарга кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хатага төшкән кешеләрне сүгәргә, аларны ләгънәт кылырга тыйды. Бер хадистә бу хакта ачык хәбәр килә. Бер вакытны Гамид кабиләсеннән булган бер хатын Пәйгамбәрбезгә килә һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, мин зина кылдым" ди. Зинага кылдым һәм балага уздым дип әйтә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Бар кайт өеңә" ди. Бала тапканчага хәтлек. Бала тапкач килә бу. Бар кайт өеңә, балаңны күкрәктән аерганчага хәтлек дип әйтә. Һәм күкрәктән аергач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына килгәч, инде вакыйгалар була, һәм шуннан соң бер сахаба аны зиначы дип сүгә башлый. Син зиначы, син фәлән, син төгән дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ачулана һәм әйтә: "Алай әйтмә" дип әйтә. Ул хатын шундый зур тәүбә кылды ки, ул тәүбәне Мәдинәдә яшәүче 70 кешегә бүлсәң дә, ул кешегә шул тәүбә җитер иде дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез җәзага тартылган кеше, хаталанган кеше, нинди дә булса гөнаһ эшләгән кешене сүгәргә тыя. Ни өчен? Чөнки синең шушы әшәке сүзең аны үзгәртми, яхшыга таба алып килми. Кайсы бер вакытта кешене сүгәргә кирәк, аңлатырга кирәк. Әгәр дә ул аңлый икән, кабул итә икән. Әгәр дә ул аңламаса, кабул итмәсә, һәм моны тагын да бер читләштерү итеп кабул итсә, ул вакытта сүгү белән бер дә эшли алмыйсың, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Пәйгамбәрбез нәкъ менә шул вакытта сүгәргә тыйды. Икенче бер мисал, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям янына бер кешене тотып киләләр. Бу хәмер эчкән. Хәмер эчкән һәм бу кешене инде әллә ничә тапкыр шулай китерәләр Пәйгамбәрбез янына. Хәмер эчеп. Һәм шунда хәмер эчкәне өчен җәзага тарталар, административ җәзасын бирәләр. Һәм шул көннәрдән бер көнне тагын китерәләр моны, бу тагын эчкән. Һәм китергәч, бер кеше кырыйларындагы булган кеше әйтә: "Эй бәдбәхет" дип әйтә. "Бу хәтле Аллаһ Тәгалә сине кимсетер икән" дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бу сүзләрне ишеткәч, аны туктата. Һәм әйтә: "Кардәшегезгә каршы шайтанга ярдәм итмәгез" дип әйтә. Һәм икенче бер риваятта әйтә: "Аны ләгънәт кылмагыз" ди. Бу кешене ләгънәт кылмагыз ди. Чөнки аның Аллаһны һәм Аллаһ илчесен яратуын беләм дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә шушы кешене читләштерерлек авыр сүзләр әйтмәгез ди. Шушы гөнаһасына батырырлык авыр сүзләр әйтмәгез, наоборот, без аларны чыгарырга тиешбез, аларга ярдәм күрсәтергә тиешбез дип әйтә. Ләкин бер генә кеше дә шушы мисаллардан Пәйгамбәрбез гөнаһ эшләүне аклый икән дип уйларга тиеш түгелбез. Юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям гөнаһны ярамый дип әйтә, харам дип әйтә. Һәм кыямәттә Аллаһ җәзасына дучар булырга мөмкин дип әйтә. Һәм һәрбер мөселман да гөнаһка карата иң кимендә йөрәгендә нәфрәте булырга тиеш. Неприемлемость греха должна быть в его сердце. Отчуждение, вот это вот злоба на совершение этого самого греха. Ул булырга тиеш. Чөнки ансыз иман ничек булыр микән?
Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без шулай ук безнең максатыбыз ул кешене шушы хатасында батыру түгел, аны чыгару. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, кеше үз-үзен тынычландырмасын, мине, оказывается, сүгергә ярамый икән, миңа ярдәм итәргә кирәк икән, как говорится, меня нужно понять и простить. Юк, бу хаталы сүз. Бу дөрес түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки гөнаһ һәм бигрәк тә ачык рәвештә эшләнгән гөнаһ Аллаһның ачуына, Аллаһның газабына китерә. Һәм шулай ук бу хатадан тизрәк ашыгырга кирәк, чистарынырга кирәк, пакланырга кирәк һәм тәүбә кылып, шушы гөнаһтан ерак булырга кирәк. Шулай ук Аллаһ илчесе бер хадисендә әйтә: "Минем өммәтемдә булган барлык кешеләр иминлектә булырлар", дип әйтә. Илля мәгәр гөнаһларын ачыктан ачык эшләүчеләр генә иминлектә булмас ди. Чөнки төнлә бер гөнаһ эшләп, иртән торгач, Аллаһ аның эшен кеше күзеннән каплаган иде, ләкин ул шулай да: "Әй фәлән, улы фәлән, мин бит кичә дөнлә шундый гөнаһ эшләгән идем, эш эшләгән идем", дип гөнаһысы турында сөйли. Йоклагач, аны Раббысы каплаган иде, ул торгач, Аллаһ пәрдәсен салып ыргытты, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә ачыктан ачык эшләнгән гөнаһ ул кешегә җәзасын да бермә-бер арттырачак. Һәм шулай ук менә күбебез ишеткәнебез бар, тагын бер мисал, Пәйгамбәрбез заманасында мәчеткә бер бәдәви кирип, бер бидуин кирип, мәчет пишмагына барып, кеше йомышын үтәгәнлеген. Моны без еш ишетәбез, моны еш сөйлиләр, шулай бит. Моның кыйссасы Пәйгамбәрбез сахабалары белән мәчеттә утырганда бер бәдәви кирә, тыңлап утыра, дәрес тыңлый нитә, һәм бер заман торды да мәчетнең бер пишмагына барып үзенең кеше йомышын үтәде. Һәм шунда сахабалар тирги башлыйлар, кычкырыша башлыйлар: "Ничек инде син Аллаһ йортында шундый әйбер эшлисең?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Туктагыз", ди. "Эшен эшләп бетерсен", дип әйтә. Беренчедән, аңа мәрхәмәтле итеп карый, чөнки ирләр хәрбимебездә беләбез, кеше йомышны үтәгәндә тукталып тору ул зыян китерә, ул әгъзаларга зыян китерә, ул авырту хисен бирә. Һәм Пәйгамбәрбез нәрсә ди? "Туктатмагыз аны", дип әйтә. "Эшләп бетерсен", ди. Икенчедән, Пәйгамбәрбез аны якынга китергәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мондый сүзләр аңа әйтә: "Мәчет эшендә сидек тә һәм башка нәҗис тә булырга тиеш түгел. Мәчетләр Аллаһны зикр итер өчен, намаз башкарыр өчен һәм Коръән уку өчен төзелгәннәр", дип әйтә. Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез дә сахабаларга борылып булай ди: "Сез кешеләргә җиңеләйтүчеләр буларак җибәрелдегез, аларга авырлыкны арттыручылар буларак түгел", дип әйтә. Һәм кызганыч, ләкин бүгенге көндә мондый реакцияны күз алдына китергә мөмкин түгел. Чтобы Пәйгамбәрбез кебек кеше акрын гына, салмак кына шушы хаклыкны аңлатсын, моны инде кызганыч күз алдына китереп булмый. Һәм инде без еш кына ул хатадан 100 тапкыр җиңелрәк булган эшләргә дә ут кебек кызабыз. Һәм шулай ук балаларыбыз хаталанганда да, әлбәттә, бала ул уйламый, ул уйлап бетермей, аның акылы да шул хәтлегенә әйме, ул яшь һәм эшләрнең нәтиҗәсе турында кайвакыт уйлап бетермей. Һәм ул хәтта кайвакыт келәм уртасына да сиеп куярга мөмкин, мәчеткә килеп, микрофонда ватып китергә мөмкин. Әлхәмдүлилләһ, дәвамында, мәчеткә йөрү дәвамында шундый бер вакыйга булган иде, күптән инде ул, 15 ел элек, бер кардәш малайны алып килгән намазга, малай кечкенә, бик шук иде. Мәчеттә микрофонны ватып китте, субханаллаһ. Һәм балалар шундыйлар, алар шук булалар, алар уйныйлар, нитәләр. Һәм безнең әти-әниләрнең реакцияләре бала хаталарына да шундый ук адекватный булырга тиеш түгел. Теге хатын шикелле йырткычларча, хайваннарча тотып дөмбәсләү, кара канга батырып кыйнау, ул катгый тыелган, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә минем бер остазым шундый бер эксперимент үткәрергә тәкъдим итте. Шундый бер эксперимент. Һәрберегез дә ясый аласыз. Әгәр дә балаларыгыз бар икән, һәм әгәр дә балагыз берәр ялгыш эшләсә, берәр хата җибәрсә, бер серьезный бер хата җибәрсә, без ачуланабыз. Ул безнең табигатыбыз, безнең ачуыбыз кыза башлыйбыз, нитә башлыйбыз, ачуыбыз килә. Һәм менә шул ачуланган вакытта ди,
Ал дәфтәрне һәм дәфтәргә балаң белән нәрсә эшләр идең микән дип яз дип әйтә. То есть чынлап яз. Что бы ты хотел сделать со своим ребенком? Кайыш белән сугам, кул белән сугам, күтенче метәм, һәм башкасы. Нәрсә эшләр идең микән дип яз дип әйтә. Яз ди, һәм анасын дәфтәреңә алып куй, һәм тынычлан дип әйтә. Тынычлан, тәһарәтеңне ал, вакыт үтсен, һәм үзең инде гадәти хәлеңә кайт дип әйтә. Һәм гадәти хәлеңә кайткач, кире шул дәфтәрне ачып укып карале. Һәм ул сүзләрне укып карале. Укыгач, бу сүзләрне нинди вахши, нинди җанвар язды микән? Нинди йырткыч язды микән дип шаккатырсың дип әйтә. Һәм шуңа күрә кеше ачуланган вакытта, кызган вакытта әллә нинди сүзләр, әллә нинди эшләр эшләп куярга мөмкин. Әмма ләкин тынычланса һәм ачуы үтсә, ул аның реакциясе дә кире гадәти хәленә кайта. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә тикмәгә генә безгә ачуланганда басып торсаң утыр, утырсаң ят дип әйтте. Әйе. Һәм тәһарәт алырга чакырды. Чөнки тәһарәт ачу ялкынын бик тиз баса. Һәм ахыр сүземдә әйтеп узасым килә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе бик тә күркәм холыклы кеше иде. Йомшак күңелле иде, ачык йөрәкле кеше иде. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында Әл-Имран сүрәсенең 159-нчы аятында булай дип әйтә: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Аллаһ рәхмәте белән генә син алар белән йомшак булдың. Сахабаларың белән йомшак булдың. Әгәр дә тупас, дурфа һәм каты бәгырьле булсаң, алар синең яныңнан таралышып качып бетәрләр иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм әйе мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе күркәм холыклы булды һәм барлык галимнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән пәйгамбәр иде. Аллаһ Раббыбыз безнең сабырлыгыбызны арттырса иде, сүзләребезгә һәм эшләребезгә хикмәтен бирсә иде, һәм безне гөнаһлардан һәм хаталардан сакласа иде. Амин. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.